Супер! Авыр булдымы җиңү? Акырга хәл калмады, брат. Все. И все. Юкка акырмагансыз, әйме? Илшат абый, сез безгә политик. Юкка акырмагансыз инде. Акыруыгыз бушлай булмады. Юк, бары көч дәрт бирдем барыбер. Әйбәт булды, брат. Молодцы, сез беренче урын алдыгызмы? Беренче. Көрәштә беренче. Абсолютно беренче. Мамадыш инфо. Үзегез белән таныштырыгызчы. Салихов Рустам Робертович, Мамадыш, Татмедиа, оператор. Менә канат тартышы узды. Без теге елны да беренче урында калган идек. Командалар бик көчле. Бүген дә бик көчле авырлык белән җиңү яуладык. Аллага шөкер. Без бик шат, бик сөенеп. Командабыз бик көчле, бердәм. Шул бердәмлек аркасында без җиңгәнлектер инде. Теге сез күнекмәләр уздырдыгызмы ярышлар алдыннан берәр ничек? Юк инде, без алай бик шөгыльләнмәдек. Волейболга бер-ике көн шөгыльләндек инде. Но болай гел безнең шәһәребездә гел шөгыльләнеп торабыз. Головабыз безнең гел 14 вид буенча бөтен организацияләр арасында без гел шөгыльләнеп, менә шулай бер-беребез белән ярышып торабыз. Шуның аркасында безнең командаларыбыз да көчледер инде. Сезне күренеп тора, сез менә шундый берегездән берегез таза таза егетләр, теге көрәштә чыныккан дигән шикелле кызлар. Сез спорт белән даими шөгыльләнәсез, әйеме, редакциягез? Бик зур рәхмәт, әйе. Шөгыльләнеп торабыз гел. Безнең тренерлар да бик көчле. Әйткәнемчә, спорт төрләрендә бик күп шөгыльләнәбез. Бик бик ул спорт бит инде ул якынайта бер-беребезне. Бик күңелле, бергә очрашасың, нитәсең. Гел эш белән генә булмый. Монда икенче ощущениелар, икенче теге күңелебез шатланып килә инде ярышларга. Сөенеп киләбез. Ә менә Иршат дигән җегетегез сезнең көч бирү, төп көч бирүче мәллә, ул бик каты итеп кычкырды. Ул безнең ә инде ул активный шундый спортсмен бәләкәйдән үк, ул теге тимерләр күтәрү буенча шөгыльләнә. И йөгерә дә, нитә дә, бик бик активный инде ул. Көрәшкә дә ул менә ничә көн шөгыльләнде. Дисклар куды теге, бик бик әйбәт инде, бик көчле егет. Кызганыч булмаса, аркан тартышуда җиңү рецепты башкаларга. Ничек җиңәргә? Бердәм булырга кирәк инде. Бер-береңне сизергә, командный эштә ул бер-береңне сизеп, бер-берең белән без алдан ук сөйләшеп куябыз, шулай тартабыз, былай тартабыз дигән шикелле бирешмәскә инде. Вак-вак атлап, главное, уңышка барырга. Һәм медиа сабантуй турында бәлки коллегаларыгызга бер сүз. Медиа сабантуе бик күңелле, үзенчәлекле. Бөтен кеше бер тигез, сөйләшеп, уйнашып, көрәшен дә карарга вакыт җитә, кул көрәшен дә, волейболын да. Шундый теге бер ярышка җитешмәсәгез, сез кермисез дип әйтмиләр, бөтенесе көтеп торалар. Бик җайлы, бик күңелле. Бер-берсенә юл куялар инде. Сезне аркан тартышуда команда капитаны дип әйтеп була ич инде? Юк инде, юк, капитан дип әйтеп булмый. Бөтен без бөтенебез дә тигез. Рәхмәт.